Исәнмесез? Иде танышыйк әле. Синең исемең ничек була? Мөхәммәдҗанова Зәйнәп. Син бүген конкурска килгәнсең, әйме? Синең әниең катнашты. Әниең ничәнче урын алды? Беренче. Син үзең калфаклар киргә яратасыңмы соң? Кайсы бәйрәмнәргә киясең син аны? Анда бәйрәмнәргә катнашканда Менә калфак бәйрәменә мәсәлән, мин бүген килдең шулай бит. Сиңа ничә яшь әле? 8. Мәктәптә укыйсың инде, әйме? Ничәнче сыйныфта? 2нче. Уку ушыймысың? Яраткан фәннәрең бармы? Бар. Нинди фәннәр яратасың? Изов. Рәсем ясарга яратасың. Нәрсәләр ясыйсың күбрәк? Опа, ирекле рәсем дигәндә ирекле рәсем ясый. Үзеңнең сыйныфташларыңа сәлам әйтәсең килмиме хәзер? Сәлам. Сәлам. Рәхмәт бик зур, яме?